Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Сез көн темасы тапшыруын карыйсыз. Студияда Гөлназ Кашаева. Бүген безнең студияда кунакта юл хәрәкәте иминлеге пропагандалау инспекторы, полициянең өлкән лейтенанты Ландыш Фәрхетдинова. Хәерле кич сезгә. Хәерле кич, Гөлназ. Хәерле кич, хөрмәтле Түбән Камалылар. Ландыш, Түбән Камада каникуллар бара. Ата-аналар эштә, балалар урамда, бала травматизмы арта. Сезнең оешма балаларны юл һәлакәтеннән саклап калыр өчен нинди чаралар, акциялар, нинди профилактик эшләр алып барыла? Түбән Камада 17 марттан алып 30 мартка кадәр язгы каникуллар дип исемләнгән махсус чара уза. Әлеге чара барышында безнең ЮХИДИ хезмәткәрләре мәктәпләрдә булып, балаларга юл аша ничек дөрес чыгарга, юл билгеләрен исләренә төшерделәр. Әңгәмәләр, линейкалар үткәрделәр. Шулай ук безнең дүшәмбе көнне зур сәүдә үзәкләре каршында машина йөртүчеләргә ход дип исемләнгән махсус акция узды. Әлеге акция барышында балалар машина йөртүчеләргә, шулай ук җәяүләргә матур хатлар язып, рәсемнәрен ясап, әлеге хатларны машина йөртүчеләргә, җәяүләргә тапшырдылар. Шулай ук җомга көнне безнең яшь инспекторлар белән, балалар белән махсус рейд үткәрү планлаштыра. Әлеге чара барышында безнең ярдәмчеләребез, яшь инспекторлар, балалар җәяүләргә үзләренең хатларын шулай ук тапшырачаклар. Алдагы елларда үткәргән чараларның нәтиҗәсе бармы? Берәр санау статистикасы мәсәлән? Узган ел белән чагыштырганда, узган елны балалар катнашы белән 4 авария булса, аларда 5 бала төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре ала. Быел исә бүген көндә балалар катнашы белән 3 авария булып, аларда 3 бала тән җәрәхәтләре ала, 3 бала имгәнә. Әлеге чаралар, акциялар, әңгәмәләр, рейдлар үткәрү нәтиҗәсендә балалар катнашы белән булган авариялар саны кими. Шунысы сөендерә. Ландыш, менә кызганычка каршы төрле мәгълүмат чаралардан, интернет аша яңалыклар тапшыруда күрәбез. Балалар катнашында булган юл һәлакәтләре турында еш кына ишетергә туры килә. Менә сораум шундый, юлда йөрү кагыйдәләрне балалар үтәмиме, әллә автомобиль йөртүчеләр күбрәк гаеплеме? Менә андый статистикада бармы ул берәр? Балаларны яки машина йөртүчеләрне генә гаепләп булмый. Безнең балалар да кызганычка каршы шулай ук машина йөртүчеләр дә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозу очраклары теркәлә. Әйтергә кирәк, менә балалар катнашы белән безнең әйтүемчә инде 3 авария булды име. Шуларда бер бала пассажир рәвешендә авария очрагына эләкте, тагын 2 бала пешеход, җәяүле рәвешендә аварияга юлыкты. Беренче очракта ул безнең гыйнвар аенда булды. Чистай Түбән Кама юлында 2 машина бәрелешә һәм шул авария нәтиҗәсендә бер бала тән җәрәхәтләре ала. Ләкин ул махсус кресло утыргычта утырып, иминлек каешларын эләктергән булганга, аның тән җәрәхәтләре авыр булмый. Тагын 2 очрак, әлеге 2 очракта балалар җәяүләр рәвешендә аварияга юлыгалар. Беренче очракта балалар юлны тиешле урында чыкмый. Җәяүләр кичүе балалар алдында була, ләкин балалар әлеге җәяүләр кичүенә барып җитмей, юлны тиз генә тиешсез урында йөгереп чыгарга булалар. Шул арада 25 яшьлек стажы булган машина йөртүче балаларның кинәт кенә юлда чыгуын көтмей, малайларның берсен бәрдерә. Һәм шулай ук юл кырыенда торган КАМАЗга бәрелә. Авария нәтиҗәсендә әлеге малайның аягы сына. Һәм тагын бер очракта шулай ук балалар мәктәптән кайтышлый, җәяүләр кичүеннән юл аша чыгалар. Мәктәптән өйгә кайтышлый була әлеге очрак. Шулай ук машина астына эләгәләр. Тиздән кар эреп бетә. Балаларның күбесе велосипед, самокат, сегвей, гироскутерлар да йөри башлаячаклар. Менә аларны куллануда ниндидер шикләүләр бармы? Әйтергә кирәк, безнең әле карар бетмәде, ләкин бу атнада безнең инде бер велосипедчы белән бәйле
авария очрагы теркәлә. Әлеге велосипедчы җәяүләр кичүеннән велосипедтан төшмичә уза һәм машина астына эләгә. Ашыгыч ярдәм килеп, аңа беренчел ярдәм күрсәтә. Шуңа бәйле рәвештә барлык Түбән Камалларга мөрәҗәгать итәсебез килә. Велосипедта барганда җәяүләр кичүенә килеп җиткәч, велосипедтан төшеп, җәяүләр кичүеннән җәяү чыгарга кирәк, велосипедтан утырып түгел. Шуңа бәйле рәвештә инде велосипедчыларга карата штрафлар каралган. Әгәр дә велосипедчы җәяүләр кичүеннән велосипедта утырып уза икән, әлеге велосипедчыга 800 сум күләмендә штраф каралган. Хәзерге вакытта штрафлар күләме арттымы? Юк, безнең штрафларның күләме артмады. Шул ук дәрәҗәдә калды. Әгәр дә инде машина йөртүче иминлек кайышларын эләктерми икән, әлеге машина йөртүчегә карата 1000 сум күләмендә штраф каралган. Әгәр дә инде балаларны махсус кресло утыргычларга утыртмыйлар икән, монда инде штраф күләме 3000 сум тәшкил итә. Әгәр дә җәяүләр юл кагыйдәләрен бозалар икән, светофорның кызыл урынына чыгалар яисә җәяүләр кичүендә түгел, тиешсез урында юлны чыгалар икән, бу очракта әлеге җәяүләргә карата 500 сум күләмендә штраф каралган. Но әйтергә кирәк, әгәр дә әлеге штраф күләме 20 көн эчендә түләнә икән, штраф күләме 2 мәртәбә кими. Үзем машинада йөргәндә һәр вакыт күзәтәм, юл аша үткәндә күпчелек балалар телефоннарына маугып, колакларына наушник киеп, юлга игътибарын югалталар. Ишетмиләр, күрмиләр. Шуңа күрә шушы чиракта юл һәлакәте булу бермәчә арта. Шуны булдырмас өчен ничек балаларга җиткерергә? Сезнең тарафтан ниләр эшләнә? Уку йортлары, мәсәлән, бала бакчасы, мәктәпләр белән нинди формада эш алып барыла? Язгы каникуллар башланыр алдыннан безнең ЮХИДИ хезмәткәрләре мәктәпләргә барып, балалар белән әңгәмәләр, линейкалар үткәрделәр. Шулай ук ата-аналар белән җыелышларында катнаштылар. Юл хәрәкәте кагыйдәләрен аңлаттылар, өйрәттеләр. Юл аша ничек чыгарга, велосипедта юлна ничек чыгарга барысында аңлатып, өйрәтеп, каникулга балаларны озаттылар. Балалар бакчалары белән без төрле чаралар үткәрәбез. Мәсәлән, Мой чабу бәйрәмендә катнаштык, Нәүрүз бәйрәмендә катнаштык. Балалар бакчаларына килеп, әлеге менә шул бәйрәмнәрдә катнашып, юл хәрәкәте кагыйдәләрен шулай ук балаларга, кичкенә балаларга, балалар бакчасы балаларына аңлаттык. Инде югары уку йорты студентлары белән без төрле акциялар үткәрәбез. Аларны үзебезнең акцияларга чакырабыз һәм бергәләп акциялар оештырып үткәрәбез. Аларны шулай ук юл хәрәкәте иминлеге кагыйдәләрен ничек үтәргә кирәклеген аларга шулай аңлатабыз. Акциялар, мероприятиялар аша. Юл иминлеге инфраструктурасында ниндидер җитешсезлекләр булган вакытта, мәсәлән, светофор эшләмәү, тиешенчә юл яктыртылмаган, мәсәлән, юлны чыга торган махсус урыннар җитешмәү. Менә ул вакытта җәяү йөрүчеләргә, автомобиль йөрүчеләргә кайда мөрәҗәгать итәргә, кайда язарга? Безнең эчке эшләр идарәсендә дежур частьтә махсус телефон бар, аның номеры 49-24-90, ул тәүлек буе эшли. Әлеге телефон номеры буенча шылтыратып, үзегезнең теләк, мөрәҗәгатьләрегезне җиткерә аласыз. Тагын бер тапкыр әйтеп китим, аның номеры 49-24-90. Ландыш, әңгәмәбезне тәмамлап, ата-аналарга нинди киңәшләр, мөрәҗәгатегез бар? Хөрмәтле Түбән Камаллар, сезгә мөрәҗәгать итәсебез килә. Балаларга юл кагыйдәләрен үзегезнең үрнәгегездә аңлатсагыз иде. Шулай ук җәяүләр кичүенә җиткәч, велосипедчылар юлны җәяү чыксалар иде. Шул вакытта безнең авариялар саны 1/1 кимер иде. Шулай ук барлык машина йөртүчеләргә дә мөрәҗәгать итәсебез килә. Рөхсәт ителгән тизлекне арттырмагыз, иминлек кайышларын эләктерегез һәм барлык юл хәрәкәте иминлеге кагыйдәләрен саклагыз. Мәгълүматлы әңгәмә өчен сезгә бик зур рәхмәт. Бар тик яхшы статистикалар гына көтәбез сездән. Кадерле тамашачылар, исегезгә төшерәм, бүген безнең студияда кунакта булды юл хәрәкәте иминлеге пропагандалау инспекторы, полициянең өлкән лейтенанты Ландыш Фәрхетдинова. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Сау булыгыз.